Татарстан Дәүләт Советінің 30-ші отырышы язғы сессиясының соңғысы болды. Депутатларының күзгі сессияға қадар каникулы башланды. Парламент хабарлары білән сізні Алия Галиуллина таныштыра. Күн тәртибендә 19 мәсьәлә каралды. Төп темаларның берсе республика бюджеты. Санкцияларга карамастан фаразлаулар буенча керемнәр 55 миллиард сумга арта. Казанга барлыгы 355 миллиард сум акча керә. Барлык социаль проектларны үтәү мөмкинлеге бар. Динамика положительная, поэтому это и внесли мы изменения на сторону увеличения. Это говорит о том, что пока сегодня те параметры бюджета, они полностью выполнимы. Ярты ел эчендә күп эшләнгән. Депутатлар 140 мәсьәләне тикшереп, 40 закон кабул иткән. Гражданнарга һәм бизнеска ярдәм итү чараларына басым ясалды. Шул исәптән пассажирлар йөртү турында закон кабул ителде. Ул муниципалитетларда транспорт проблемасын хәл итәргә тиеш. Городов, муниципалитетов стали отказываться перевозить пассажиров из-за, как им казалось, маленькой доплаты из бюджета в поддержку стоимости этих билетов. Приняли законопроект, дополняется новой статьей о перераспределении полномочий по организации регулярных перевозок между органами государственной власти и местного самоуправления, перезагрузив немножко часть на республиканский и местный бюджет. Эшмәкәрләрне дә хупладылар. Табышка салым буенча ташламалар билгеләнде. Социаль сәясәт республика бакчачыларына да кагылды. Быел инфраструктураны үстерүгә ярты миллиард сум акча юнәлдерелә. Тагын бер инициатива – Татарстан тәҗрибәсен Россиянең барлык төбәкләренә дә тарату. Сүз авылда яшәүче хатын-кызларга бер тапкыр бирелә торган түләүләр турында бара. Средний возраст женщин при рождении первого ребенка в республике составляет 29 лет. В связи с этим к нам обратились ряд общественных организаций, глав муниципальных районов с просьбой снять ограничения по возрасту. Әйтик, республикада беренче бала өчен 25 яшькә кадәрге ана 50 мең сум акча ала, 29 яшькә кадәр 3нче бала табучылар 100 мең сум. Бу уңайдан мөрәҗәгатьне ил хөкүмәте рәисе Михаил Мишустинга җибәрәләр. Пособие бирелә торган аналарның яшен арттырырга тәкъдим итәләр. Шулай итеп, Татарстан Дәүләт Советының 30-ші утырышы язгы сессияның соңгысы булды. Депутатларның көзге сессияга кадәр каникулы башланды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.